Өршәкбаш Карамалы авылының хәзрәте Габделсамат Синакаевның йорты аулак җирдә урнашкан. Биредә әкияттәгечә кошлар сайрый, куе агачлар үсә, якында салкын сулы елга ага. Йортта исә Салават күпредәй төрле төскә буялган 50гә якын умарта аялары тезелеп киткән. Умартачы апрель айыннан алып шушы вакытка кадәр бал алырга әзерләнә. Умарталарын карый, шиз тарта, даваландыра. Ничә ай буе эшләгән эшнең нәтиҗәсе менә әлеге вакытта күренә. Без эшнең иң мавыктыргыч өлешенә туры килдек. Гаилә башлыгы бал аертырга әзерләнеп йөргән чагы иде. Габделсамат хәзрәт әйтүенчә, хәзер эш өчен иң уңай вакыт. Татлы һәм файдалы ризыкның өлгергән мәле. Умарталыкта яңгыраган сүрә исә балның шифасын тагын да арттыра ди ул. Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. وأوحى ربك إلى النخل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. Allah subhanahu taala Qur'anda ayta, "Уңышка иреште факат шул гына" диде. Кем Раббасын таныды, иман китерде, тәүбә кылды, намазын укыды. Мана бу бер аятны күңелебездән чыгармыйча һәм шушыңа буйсынып яшасак, әлхәмдүлилләh, барыбыз да бәхетле булачак. Умартачылык татар халкында гомер-гомергә буыннан буынга тапшырыла торган шөгыль. Габделсамат хәзрәтнең картәтәсе һәм әтисенең эшен дәвам итүенә 20 ел. Тырыш умартачы гаиләсе белән бергә чәчкә һәм юкә балы, тома балавыз, корт анасы сөте, бал икмәген ясый. Алар әзерләгән татлы һәм файдалы продуктка ихтияҗ зур. Самат хәзрәт йортында бик үзенчәлекле җир бар. Ул да булса апидомик, ягъни 4 умарта үстендә эшләнелгән йорт. Биредә бал кортлары тавышыннан тыш бал һәм прополис исе килә. Умартачы фикеренчә, әлеге үзенчәлекле ароматерапия сәламәтлекне ныгыта, кәефне күтәрә һәм әлбәттә тешләрне татлы ясый. Көн үтене умартачылык эчендә кайнаган Синакаевларның әлеге дәвалау бүлмәсенә керергә вакыты юк диярлек. Иң мөһиме, килгән кунаклар үзенчәлекле ялдан канәгать кала диләр алар. Шулай да Габделсамат хәзрәт төп вазифасына тугры кала. Авыл мәчетенең ишекләре һәрвакыт ачык. Биредә барлык дини кагыйдәләр үтәлә, төрле чаралар оештырыла. Әлеге гаиләдә булган татулык һәм җан җылысы игә керү белән үк сизелә. Милләттәшләребез дөнья мәшәкатьләренә бирешмичә, һәрвакыт Худайга рәхмәтле булып яши. Үземне бик бәхетле хатын дип таныйм. Чөнки мин үземнең тормышым белән бик канәгать. Мин үземнең күңелемдә булган тынычлык бәлки шулай мине күрсәтәдер. Минем якыннарым мине куандырып тора көндә. Улым, кызым, тормыш иптәшем, әлхәмдүлилләh. Умартачылык белән эшләгәнебезгә һәм аның нәтиҗәсен дә күрәбез. Без инде аны ниндидер күпмедер сумма яки мал-мөлкәт дип, яки байлыгына кызыгып түгел, яратып эшлибез. Чөнки инде ул ян ияләре Аллаһ Тәгалә биргән. Миякә районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар.